Уяу булыйк. Зилә Хисамутдинова. Узаманның безгә васыяты. Тыныч гомерләрнең кадерләрен улугая төшкәч аңладым. Хәтер йомгакларын сүтә-сүтә бала чакка сәфәр юлладым. Искә төшә 41-нең җәе, тирәкләрнең шашып шаулавы. Таң алдыннан кинәт тынып калды. Чалгыларның моңлы шыңлавы. Мин фронтка киттем. Диючеләр тетрәндерде күпме күңелне. Аяз көндә яшен суккан төсле кара булыт япты күгемне. Сугыш алды бер кайгысыз бала чакның ярсу елларын. Илем көтте, зур ышаныч белән җиңү яулап кайтыр улларын. Яп-яшь кенә килеш ир-егетләр тугры калыр өчен антына, аркасына мылтык аскан килеш. Иярләгән атка атлана. Сез көтегез, без кайтырбыз диеп, китсәк тә без туган илләрдән, яшьтәшләрем кырылып ятып калды. Кайта алмады дошман җиреннән. Исемегез сезнең мәңгеләште, таш сыныгыз тора майданда. Илебезне дошман басмас өчен уяу булсак иде тагында.